Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem Müslüman kardeşler. Müslüman halkının ruhi baylığı İslam dinimiz. Çünkü dinimiz hemme bizdile aklıkka hem saflıkka ündey. Tüpsen ağlı halkı için heynüslü yanılık. Rayonumuzda tağla bir meset asıla timek ağılga iman kaytat diyen ümit var. Uşu күндәрдә Юлдыбай авыл биләмәһенә караган Төпсән авылында мәсет асыл тантанаһы булып узды. Сарала райондың төрле тарафтарыннан килгән кунактар, урындагы авыл халкы катнашты. Musa Horay bulur икән миңә янә, мәсет халыл саваплы эш, ярдәм итһәң булыр янә. Мәсет халыл саваплы эш, ярдәм итһәң булыр янә. Иман йортын төзү буенча һөйләшүләр 2020 елның яз айында башланды ди. Төпсән авылында туып үскән мәсет төзү эшендә әүзем катнашучы Равил Хөсәенов. Аны әйтеп үтәргә кирәк булган бу мәсетте битендә 1927 елда Иске мәсетендә ошо yerдә торган мәсетте минең олатаем Амирханов Тухватулла дигән кеше Марактан имам булып 20 елда күсеп килгән була авылга. Шуннан шул менә халдырган инде. Шуннан соң ул менә 3 ел 27-дән 30 елга хәтлем мәсет мәдрәсә булып балалар укыткан. Шуннан инде менә әнием һиләү буенча инде 30 елда ул Совет мәктәбенә, башлангыч мәктәпкә әйләндерелгән. Менә шунда балалар ошо 2000 ел башына хәтлем берничә буын бала укып сыккан бит инде. Шуннан укып сыгып киткән. Шуннан безнең традиция инде 12 май көнде ел һайын ошо авылдан сыгып киткән егеттер, авылдаштар без йылышып, ошо үзебезнең зыяратыбызда, мәсеттең территориясында ел һайын үмә үткәрәбез. Менә шул үмә вакытында инде Мирас Мәсәгап улы безнең имам агайыныга егеттерге мөрәҗәгать итте. Күтәреп алдылар 40-тан ашу кеше ине. Шан менә местный муниципалитеттың Регат Радиковичты сакырып, бында протокол менән ошонда тикшердек, мәсетте караган, мәсеттең нигезләрен сәргән булгас, егеттер менән инде капитальный ремонт акса күп китер, мәсеттә бик зур йылыту алдагы көндә мәшәкать күп булыр дип, ошо яңа мәсет төзергә, хысыңгына бәләкәй мәсет төзеп утыртайык һөйләшеп, менә шул башланык инде. Мине казначей әйдә аксай дип нитеп попросить касинде мен риза булдым. Менә шул бөтә материал строительный ниләрдә үземә алып, шул лицевой счет асып, менә авылдан сыгып киткән, городта яшәгән Себердән бөтә авылдашлар шул нык ярдәм иттеләр. Перечисление менән былай да акса авылдагы менә основным пенсионерлар бит инде, алар да үзләренең пенсиясыннан өдеп юлкып дигәндәй ярдәм иттеләр. Акса идек. Шулай итеп менә 20 май көнде 20 елда инде былтыр була ошо мәсетте тең нигеден үмә менән халдык инде тәүге үмә булды. Бик әүдем катыштылар. Шуннан инде ошо былтыр ошо авыр ковид сирена карамастан авылдашлар, егеттер бик нык ярдәм итте. 6 үмә үткәреп 5 октябрьгә менә былтыр инде манарахан утыртып эште туктатып тордык инде. Анан менә быел яз тагын шул үмәгә елга сөйләшеп, егеттер менән тагын акса елды. Эште дәвам иттек. Аллага шөкер. Менә Корбан гаетенә инде истән эшләп бетереп, мәсетте забордарын, нидәрен без эшләп бетереп, шул Корбан гаетен байрамын ошонда үткәрдек инде. Арт ягында менә ашхана төзеп утырттык, матур итеп. Корбан ашы ашаттык авылдашларга, кунактарга. Менә бүген инде ошога хәтлем менә нәхтаган калган эшләрен эшләп бетереп, тыштан апшыва итеп бетереп, мәсетебезне өлгөрттек. Менә безнең спонсорлардан әйтеп үтәргә кирәк. Менә безнең Илдар Данилов улы Сатыев, частный предприниматель бик нык ярдәм итте. Менә ошонда киткән бөтә пиломатериаллар бушлай бирде. Анан тыш ошо акса күп акса ягыннан ярдәм итте. Анан тыш безнең менә авылдаш Рәшит агай безнең имам булды. Ошо хәзерге заманда ул инде бакыйлыкта авыр топарга еңел булган. Ана шуның улы Издәүлетов Халит Рәшит улы
Салауат қалаһында строительный фирмала директор вазифаһын үтәп йөрөй. Ул бик күп финансировать инде, ярдәм итте бик нык. Ага зур рәхмәтлемен. Анан инде авылдаштар, мына егетләр, монда мына Айткулов Зариф Зөфәр улы мына техника менән ярдәм итте, ком, балсыкын, комын, гравийын ташышканда бик нык ярдәм итте. Анан әйтеп үтәргә кирәк, мына Фиргат Айткул Фиргат Сагадат улы өменән калмай килеп ярдәм итеште. Идрисов Илшат Хайфулла улы мына шул кешеләр, монда основном авылдашлар, Маракта яшәүчеләр районда бик нык ярдәм иттеләр инде. Аларга бик зур рәхмәтебезне авылдашлар исеменнән, үзебез исеменнән белдерәбез инде. Авылдың йөзлек кашына үрелгән Төпсән мәсете урындагы халыкка иманга юл асасак дип белдерде Сарала сыгыш яһаусылар. Барыгыдыла ошо мотор Сарала күрүмә бик шатмын. Күнүлә шулай бик мотор бит инде. Сынапта теге аднагына Аралбай авылында ошондой мәсет асылды. Ул да дур авыл түгел. Безнең районда хәзер уже 36-37 мәсет асыла. Шуны куаныслы Юлдыбай авыл советында безнең 7 авылдан 6 авылда мәсет бар бит инде. Халында гына юк, башка авылларда барында бар бит инде. Алда көннәрдә Новохолодск авылында ла булыр дип уйлыйбыз. Шуны әйткә килә, мына мәсетте ошо авылдың егетләре, ошонан сакканнар, бергәләшеп, тырышып, мына Илдар Дамирисович, мына шулай ук Рауль Хусайнов һәм дә башкалар менә әйтеп үтерләр, барыгыла тырышып, авыл халкы бит инде. Авыл халкы бердәм ошо зур булмаһа иман йортын төзегәнгә барыгыла, конечно, ысын зур рәхмәт. Район хакимияте башлыгы Гайса Янбаев изге теләктәрен yetkереп, төзүчеләргә, багымсыларга мактау кагыздары, мәсеткә бүләкләрен тапшырып китте. Авылдың иң олы буын вәкилләренең береһе, Төпсән мәсетенең имамы Мирас Мәсәгат улы Ибраһимов мәсет асылу тантанаһын зур куаныс менән көтеп алган кешеләрнең береһе. Allah'a şükür, elhamdülillah, elhamdülillah. Arabal başlap verdi, İzzat bile onlar şu an bitirip koydular indi. Oğul halkı da öğden katlaştı. Rahmet barınıza da işten sağ, şu meslekte yerini tuktatmak, kilit kardeşler. İman yersen taşlamak, atıp taşı başlayılar bit. Yaramıyorlar. Yartı saat, 1 saat için, 1 saat vakit için bir diye yoğurt olmayı. Ықсым зур булмаган яқты иман йорты бұл күнді халықтан өзілмәне. Келесәктә лә мәсет тупһаһы буш булмаһын. Без үзебез йөреп торабыз диләр авылдың агынәйләре. Аллага шөкер, ничәнче еллар 2000 еллардан бирле мәсеткә тырышып тормашып йөрергә тырышабыз. Мәсет кенә безнең яныбызга тынычлык бирә. Бер түгел 3 баламны югалттым бит инде. Мәсет белән генә яшәп ятабыз инде. Минем бүтән юганышым шушы дугалар. Аллага шөкер, инде моның бу ягына да балаларыбызның балалары да шу мәсетләргә йөреп, безгә куаныч шатлык булып, дугалар укып, иман белән яшәргә Ходаем насыйп ит. Авылыбыз курмасын, авылыбыз яшәрсен, күбәйсен, кешеләребез иманлы булсыннар. Раббим Алла Тәгалә безгә тынычлык бир, иман бир, изгелек, мәрхәмәтлек бир, главный саулык, сәламәтлек бир, Раббим Алла Тәгалә. Мәсет төзегән кешеләргә рәхмәт инде, Аллаһ Тәгалә рәхмәте. Шул һәр атна намазга йөрүннәр, көндә йөрүннәр. Көненә 5 мәртәбә. Шул башка нәмә әйтәм. Авылыбыз корымаһын. Изге теләктәр, мөнәҗәттәр, яңы мәсет манараһынан сыккан азан тавыштары был мәртәбәле көнде тагыла яктыртып ебәрде. Һәр кешенең йөрәк түрендә иманга, яхшы эшләргә юл асылды тиһәк хата булмас.